Марат Амирханов. Мөкәррәмә. Повесть. Тагын бер хәтер хәлгә юлыктылар әле алар. Монысында үзләре катнашмады, шаһит булып күзәтеп кенә тордылар. Әмма Мөкәррәмәнең йөрәгендә мәңгелеккә уелып калды әлеге вакыйга. Сугышның аяусызлыгын, кансызлыгын үз күзләре белән күрү, үз җаның аша үткәрү, газеталарда язганнарга, радиода сөйләгәннәргә караганда мең мәртәбә хәвефлерәк икән. Сталинградка якынлашып киләләр иде инде. Печән кибәннәрен, төзек авыл шәһәрләрне, җимерек корылмалар, мөрҗалары гына тырпаеп утырып калган өйләр, кара янган агач куаклар алыштырды. Пәри туе узган диярсең. Мөкәррәмә Мөслимә белән төнге дежурда иде. Икесе ике башта. Җәен кояш бишегендә озак юанырга яратмый ул. Батарга да өлгерми, елмаеп көлеп килеп тә чыга. Мөкәррәмә төн үткәнен сизми дә калды. Әүвәл Идел аръягындагы әрәмәлекләр өстендәге челтәр болытларга ал нурлар кунды. Аннан соң кояш үзе күренде. Шул вакыт ачык күк йөзендә ике очкыч пәйда булды. Кыз моңа гаҗәпләнмәде, чөнки бу гадәти күренеш. Фронт зонасында ишинде алар. Танкларда күренә, автомобильләр дә, солдатлар да, бу очкычлар нигәдер үзләрен бик сәер тоталар. Тузынган күч кортлардай тызбыз киләләр. Әле моторларын үкертеп түбән тәгәриләр, әле өскә аргылалар. Куышып китәләр дә, инде маңгайга маңгай бәрелешеп, шилпәрәмә килделәр дигәндә генә яна аерылышалар. Үз башына котырына Савака, диде Василий. Ул инде торып чыккан иде. Кызлар да аның янына тезелешеп бастылар. Имән түмәре шикелле тумпак борынлы безнеке, дип аңлатты Василий. Аның һава сугышын беренче генә күрүе түгел иде. Әнә, канатында йолдызы да бар, күрәсезме? Күрәбез, диделәр кызлар бер тавыштан. Хәзер ул немеш малайыннан әнисенең кабер тактасын санатачак. Кызлар ахылдап куйды. Чөнки нәкъ шушы вакытта очкычлар тагын 100-100 килеп чыраштылар да күккә күтәрелеп аслы-өсле калдылар. Шул ук мизгелдә йолдызлы очкыч төтенгә уралды. Василий ачы итеп сүгенде. Ул арада каяндыр тагын берничә очкыч килеп чыкты. Алар фашистка качарга ирек бирмичә, карчыга кебек аның өстенә ябырылдылар. Молодец. Каптырдыңмы? Авызыңа. Василий яна сүгенде. Ул яманлыкка да, яхшылыкка да үзенең мөнәсәбәтен шулай сүгенү аша белдерә иде. Салны тапшырып, буксир пароходы ягулык салырга киткәч, кызлар ярты сәгатькә генә яр буена чыктылар. Исләре, акыллар китте. Бер генә төзек бина да, бер генә төзек корылма да юк иде монда. Ничек җимерергә мөмкин, шулай җимергәннәр. Бу ниндидер бөтенләй башка дөнья иде. Хәрабәләр дөньясы. Шул хәрабәләр арасында карачкы сыман кешеләр дә күренгәли. Бер нәрсәдә гәннәр юк, әйтерсеңлә тере мәйетләр. Мөкәррәмә калтыранып китте. Әйдә, җитрәк атла, диде Мөслимәгә. Каберлек бит бу. Мөкәррәмә бу биниһая зур каберлектә 1,100,000 артык кеше күмелгәнен белми иде әле. Ихтимал, әгәр ул вакытта дөрес хәрби стратегия эшләнгән булса, бу югалтуларны күпкә киметергә мөмкин булыр иде. Тик көтмәгәндә сентябрьнең 22-нче көнендә таң белән немецларның танк корпусы оборонада торган совет гаскәрләрен икегә ярып үтә. Идел ярларына килеп чыга. Шәһәрдә 200,000 кеше бүленеп кала. Аларның язмышы берәүне дә борчымый, хәтта Мәскәү түрәсе Маленковны да. Монда килгәч, башлыча аны Сталинградская правда газетасының нигә чыкмавы күбрәк кызыксындыра. Бираздан солдатлар күренә башлады. Бәлки әле Валинур да шушындадыр дип уйлап куйды кыз. Мөкәррәмәне күреп алса, нишләр иде икән? Мөгаен кычаклап алыр иде, үбәр иде, ярату сүзләре әйтер иде. Ул да элекке кебек авызын йомып, ялып тормас иде. Хыялларына бирелеп бара торгач, Мөкәррәмә алданрак атлаучы солдатларның берсен чын-чынлап Валинурга ошата башлады. Ул инде әнә ничек кәпрәеп атлый, чибәр бит ул, шуңа кылтая. Һаман шул гадәтен ташламаган икән әле, җанашым.
Вәлинур, тукта әле, тукта, бу мин Мөкәррәмә, дип кычкырды кыз. Солдат борылып карады. Бу җирән мыеклы урта яшьләрдәге кеше иде. Елмаеп, Мөкәррәмәгә кул булгады. Мөкәррәмә төшендә үзен күрде. Ләкин танымады. Башына малахай бүрек киеп, нишләп йөри икән бу кызый урманда, дип борынын җыерды. Кит инде булмаганны, биленә әллә нинди килешсез брезент каеш буган, аякларында аю кырып уяларлык зур соры итекләр, кулында пычкы. Урман кисүче инде бу мөгаен. Әнә янында үзе шикелле үк ирдәүкә кызлар янып пешеп ботак турыйлар. Тимә борынлы бу кызны кайда күрдесең әле ул? Окоп казуда эшләделәрме әллә? Бәлкем, бергәләп салагызганнардыр. Тукта, бу үзе лә баса. Абау, ямсызлыгы. Пәри. Шушы кыяфәтендә Вәлинур күрсә, куркып качар иде. Уянганда күзләрендә яшь иде Мөкәррәмәнең. Озак кына уйланып ятты. Вәлинурга ул тәки хат яза алмады бит. Ашкынып, дәртләнеп йөргәндә төрмәгә эләкте. Анда егетләр кайгысымысың? Фронтта дошманга каршы сугышып йөргән каһарман төрмәдә утыручы кыз белән хат язышырга да теләмәс иде әле. Вәлинур акрынлап аннан ерагая барды. Егетлек тә бу җитмәс биеклектә иде, хәзер исә хыял канатларында гына утырып калды. Сөйгән яр булудан бигрәк, ул аның киңәшчесе, табынучысы иде. Һәр гамәлен иң башта Вәлинур иләге аша уздыра, күңеленнән фатихасын ала. Бу көннәрдә Вәлинурга аеруча еш мөрәҗәгать итә Мөкәррәмә. Ник дисәң, бергә эшләгән иптәш кызлары аны үзләренең мәҗлесләренә, күңел ачуларына чакыралар. Әллә кемнәрне димлиләр. Ә ул бузык юлга кирип китмәгәем дип шикләнә. Сөйләгән сүзләренә, үз-үзләрен тотуларына караганда кызлар инде ир-ат якасын иснәргә дә өлгергәннәр. Мөкәррәмә дә фәрештә кызы түгел билгеле. Уйныйсы да, җырлыйсы да, шаярышасы да килә. Ихтимал, әлеге уеннарга элегрәк үк тә катнашып киткән булыр иде. Аерым фатирда яшәү тоткарлады. Кама урман хуҗалыгына Мөкәррәмәне җәй башында җибәрделәр. Ул вакытта читләр юк дәрәҗәсендә иде әле. Шуңа күрә аны фатирга урнаштырдылар. Хуҗабикә рус милләтеннән, бик мәрхәмәтле, юмарт карчык, әмма каты куллы. Боргаланганны, сыргаланганны өнәми. Мөкәррәмәне дә тәртиплелеге өчен үз итте. Бергәләп матур гына яшәп киттеләр. Кызлар исә гомуми торакта көн күрәләр. Үзләренә үзләре хуҗа. Ни телиләр, шуны эшлиләр. Шүлмәгә булгач, капкачы табыла дигәндәй, егет җиләнгә дә кытлык сизелми. Урман эшенә кышкы сезонга бер рота яшь солдат китереп түктеләр. Себерке асты сайын кияү хәзер. Бер көнне аны Мөслимә туган көн мәҗлесенә дәште. 2-3 кенә пар булабыз, килмәсәң үпкәлим диде. Минем карым юк бит, дип көлемсерәде Мөкәррәмә. Вәлинурыңа охшаган берәр солдат табылыр әле, диде Мөслимә уены чыны белән бергә. Бел, Вәлинур бер генә авыл, диде Мөкәррәмә. Башка аның белән авызыңны чайкыйсы булма. Вәлинур мәсьәләсендә талканы Коръаның. Ләкин үзе кунакка җыенганда пар күгәрченле кулъяулыгын киштәгә куеп калдырды. Әгәрҗедә югалта язганнан соң ул аны һәр вакыт кесәсендә йөртә башлаган иде. Ярар, шаяртам гына, барыбер ялгыз гына утырмассың бит инде. Мөкәррәмәнең бер кием базар ыегы бар иде. Туган көн бүләге итеп Мөслимәгә шуны алып барды. Тегесе бик сөенде. Табынны бергәләп әзерләделәр. Өстәл өстенә беренче булып Мөслимәнең әнисе җибәргән каклаган казның арт саны менеп кунаклады. Аның янына агач табакка чүмәкә итеп өелгән бәрәңгене китереп куйдылар. Авыздан сулар китереп, булары чыгып тора. Бер буханка ипи туралды. Бусы кызларның көнлек нормасы. Дистәгә якын йомырка, монысы инде авыл күчтәнәче. Шулар янына Мөкәррәмәнең хуҗабикәсе Валентина Петровна биреп җибәргән тозлаган кәбестә белән тозлаган кыяр да урналгач, табын чын бәйрәм төсен алды. Тик нәрсәдер җитми иде ахры. Ни дип Тәгъзимә исемле кыз Мөслимәнең җиңеннән тартты. Егетләр, дип пышылдады тегесе. Табын әзер. Ләкин әле утырышырга ашыкмыйлар. Ялт та йылт караналар. Тәгъзимә түзмәде, өстенә тунын элеп, урамга чыгып йөрде. Шактыйдан соң гына әйләнеп кирде. Авызы борыны салынган. Күренмиләрме? дип сорады Мөслимә. Юк. Күзләре тәрәзәдә, колаклары асыллы.
егетләр нигәдер көттөрә. Мөкәррәмәгә кызык, үзенең Вәлинурны сагалап йөрүен оныткан. Шулай инде ул, кешенеке төштән соң. Бәрәңге суына бит, өстенә тосты мал ябып, мендәр астына куйык мәллә, диде Тәгъзимә тирән борчылу белән. Нәкъ шул вакытта ишек шакыдылар. Ишек ачык, кирегез. Бүлмәгә 3 егет аяк басты. Мөслимә белән Тәгъзимә бер тын шулар янында бөтерелешеп алдылар. Мөкәррәмә генә үксез бала шикелле мич ышыгында басып торды. Ниһаять шишенеп беттеләр. Бүрекләр, бушлатлар чөйгә алынды, аякларыннан гына салмадылар. Чөнки идәндә җилләр уйный иде. Хафизга дигән мәткәгез каясың? Дип як-ягына каранып алды җирән чәчле юантык егет. Әнә ул әнә, дип Мөслимә Мөкәррәмәгә төртеп күрсәтте. О, ничего, куколка. Нигә мин сезне элегрәк күрмәдем икән? Солдат сиздерми генә Мөкәррәмәнең йомшак җиреннән сыйпап алды. И алама малай, мине кая куяр идең? Дип чытыкланды Мөслимә. Минем кайнарлык икегезгә дә җитәрлек. Зөлкәбир дим, үпкәли малайса, диде Мөслимә иреннәрен турсайтып. А что, шуток не понимаешь, что ли? Кунакларны өстәл янына чакырыр идең. Хафиз, дип аваз салды Зөлкәбир, командирларча тәкәбер тавыш белән. Очлы якле, кара тут йөзле солдат кесәсеннән 2 ярты чыгарып өстәл өстенә утыртты. Миңа дигән егет шушы икән инде дип үз алдына елмайганда әйтте Мөкәррәмә. Менә хәзер, пожалуйста, диде Зөлкәбир. Прошу к столу. Утырыштылар. Чыннан да Хафиз Мөкәррәмә янына кунаклады. Бу Вәлинурның кисеп ташланган тырнагына да тормыйш дип уйлап алды кыз. Мыш-мыш килә үзе, сыер. Хафиз, Мисбах. Егетләр урыннарыннан сикереп торып, стаканнарга хәмер агыздылар. Алар үз вазифаларын өйрәтелгән эт шикелле бик яхшы беләләр иде. Зөлкәбир стаканны кулына алып, шәрелдек тавышы белән җырлап җибәрде. Айкап җибәр, чайкап җибәр, казакларның камчысын, салып биргәч эчеп бетер, калдырмыйча тамчысын. Җаныеңа берәр әйбәт сүз әйтмисеңмени? Дип Мөслимә егетенә сарылды. Болтун, находка для врага, диде Зөлкәбир күзләрен уйнатып. Прежде всего действие, разговоры потом. Армияда закон шундый. Правильно говорю, ребята? Так, точно. Ә мин риза түгел, диде Мөкәррәмә. Ничек инде ул, без Мөслимәне туган көне белән котларга җыелдык түгелме соң? Һәрберебез үз сүзен әйтергә тиеш дип саныйм мин. Үзем, мәсәлән, Мөслимәнең барлык хыяллары да тормышка ашсын иде дим. Туган көне белән тәбрик итәм, дустым, бәхетле бул. Браво, дип кычкырды Зөлкәбир. Әйдәгез шул хөрмәткә. Мәҗлес акырынлап үз эзенә төште. Телләр дә ачылып китте. Мөкәррәмә дә азазлап кына булса да йоткалап утырды. Читтә йөргәч, анысына да өйрәнергә туры килә икән. Җыен шәүкә арасында ак карга булып булмый инде. Хафиз каккан казык шикелле түзгә каткан. Каш астыннан гына Мөкәррәмәне күзәтә. Ничә карасаң күзе аңарда. Авызыннан бер кәлимә сүз чыкмый. Телен йоткан диярсең. Хәер, Мисбах та тын гына утыра. Алар урынына Зөлкәбир сайрый. Шулай да Хафиз бер заман кычкырып, җырлап җибәрмәсенме? Саны долгачларыгын Алла кайда сайрый. Сарманы буйларында тирәктә шул. Сарман буйларында тирәктә. Син алай булган яшьлек мәхәббәтем, үрелепләй чәчәк ата йөрәктә. Аның бу җырына Мөкәррәмәдән ара игътибар итүче булмады. Чөнки башкалар сөешү белән мәшгуль иде. Мөкәррәмәгә ошады. Гомумән, егет аңа килешле булып күренә башлаган иде инде. Стаканын буш тотмаса да, йомшаганы да сизелми үзенең. Димәк, 3 тиенлек эчеп, 5 тиенлек исереп йөри торганнардан түгел. Сугынмый, теләсә кайсы җиргә үрелми, тәртипле күренә. Бераз тәвәккәлрәк булса да, комача буламас иде анысы. Әйдәгез бийбез, дип бер вакыт идән уртасына Тәгъзимә атылып чыкты. Киез каталарын салып ташлады да бөтерелеп китте. Бүтән гәүдәсе селкенә,
Авырсыны сирәлеп йөргәндә йөри. Эх, Сәмига булса иде хәзер монда. Биеп күрсәтер иде ул сезгә дип, Мөкәррәмә ахирәтен хәтеренә төшереп алды. Тәгъзимә биеп туйганнан соң нигәдер үз егетенә түгел, Зөлкәбиргә басты. Мин вальс, танго, фокстрот шикелле классик биюләрне генә бии беләм. И то патефон музыкасы астына, диде егет ирегенә. Мөкәррәмәнең ачуы тагын тышка барып чыкты. Алай бик культурнай булгач, нигә иң әшәке авыл җырларын җырлыйсың соң, дип егеткә кадалды. Зөлкәбир моны комплимент дип кабул итте ахыры, кычкырып көлеп җибәрде. Ул шактый төягән иде инде. Мин урта белемле, дип мактануын дәвам итте. Мине институт көтә. Бию шул рәвешле өзелде. Яна өстәл янына җыелыштылар. Бераздан Мөслимә белән Тәгъзимә шыш-пыш килеп алдылар да урыннарыннан кузгалдылар. Зөлкәбир белән Мисбах та аларга иярде. Мөкәррәмә талпынып караган иде дә, Мөслимә ул ишарәсе белән аны урынына утыртты. Безгә ияреп йөрергә сез балачага түгел инде, диде. Әнә, икегезгә бер бүлмә, рәхәтләнеп шикердәшегез. Эх, үзем булсаммы, дип угаланды Зөлкәбир. Шул арада Хафизга да йодрыгын тинергә өлгерде. Смотри, шушы кычыткан чепчыгының кара тирен чыгармасаң, 5 нарядов вне очереди алырсың, проверю. Әнә килә автомобиль төягәннәр апыра. Җырның соңгы яртысын Зөлкәбир урамда төгәлләде. Урамга да чыгар хәл юк, кызлар куна чакыра. Мөкәррәмә бу чыш-пышларның, ташлап чыгып китүләрнең төбендә ни нәрсә ятканын бик яхшы белә иде әлбәттә. Кызлар аны үз көтүләренә кертмәкче, үз эшләре итмәкче. Дуслары юкта, Хафиз да кыюланып китте. Мөкәррәмәне кочаклап алды. Куллары каты, көчле иде. Нык кысма, авырттырасың бит, дип пышылдады кыз. Минем сине үбәсем килә, диде егет. Жүләр, сорап үбәләрем ни аны? Ничек? Үзең бел. Иреннәр бер-берсенә якынайды. Алардан кайнар дулкын бөркеп тора иде. Ләкин берегеше алмый калдылар. Кыз башын бирде. Син миңа ашыйсың, диде Хафиз. Әйдә кунабыз. Урын җәергәмсең? Дип сорады Мөкәррәмә ризалыгын белдереп. Җәй. Икесенең дә тәне мәмрәп пешкән чия шикелле тулышкан иде. Тамак төпләренә ниндидер ләззәтле төер килеп утырды. Шуны йотып җибәрәселәре килә. Алар белән инде акыл түгел, хис, хәмер идарә итә иде. Мөкәррәмә базар киемнәре киеп йөри иде хәзер. Шуңа күрә егет кайчандыр Зөфәрне тоткарлаган ыштан бавына юлыкмады. Барысы да тиз һәм каршылыксыз башкарылды. Чөнки кыз тәвәккәлләгән иде инде. Хафиз үзе бу форсатны кулыннан ычкындырды. Озак кына кайышын айлыннан ычкындыра алмыйча азапланды. Төймәләре дә әллә кая кереп пыскан, өлгерә алмады. Чуаны алдан сытылды.